Сибайда ябылмаган карьердар булып сыгарган кара хүрем, унан зарарлану ихтималлыгы, дөйем хауф хакында бүгін кем генә һөйләмәй. Калала Башкортостан башлыгы вазифаһын вакытлысы башкарусы ла, хатта Кырым башлыгы ла булып китте. Ләкин Сибайдан берничә сакрым алыстарак яткан Иске Сибай авылы халкы был проблеманы ошыгаса күтәрмәне. Шуңа карамастан авылдың яңа бистәһе кешеләре кара хүремдән авыл өчен зарарлы булуын билдәләй һәм саралар күрергә кирәк дигән фикердә. Был хакта улар урындагы инцидент проектына ла һорау менән мөрәҗәгать итте. Вакыйга урынында безнең хәбәрчеләр дә булды. Иске Сибай Баймак районының авыл биләмәһе булып һаналһа ла, ул Сибай янында урынлашкан авылдарның береһе. Һуңгы елларда авыл бына ошондай яңа бистәләр исәбенә үсә бара. Бына бул микрорайон Сибай калаһынан нибары 2 сакрым алыслыкта урынлашкан. Авылдың калага якын урынлашуы урындагыларның Сибайга йөреп эшләү менән дә отышлы. Авылдың үсүе лә ошо факторларга бәйле. Кеше Иске Сибайда күпләп йорттар һала. Бүген кайбер бистәләр Сибайдың осына итеп бара тиһәк тә хата булмас. Ләкин карьер булып сыгарган насар ел һуңгы 2 көндә яңа микрорайон халкын да борсылырга мәҗбүр итте. Ел авыл ягына исә, уны асык тоемларга була ти урындагылар. Ев кисә бүген юк булай, но ялгыны бик көчле булды булай. Ялгыны бик көчле булды, тоналып та маны аптырап мин скорый сакырттым, скорый келди мине. Температура менә фалана. Мин астма менән авырам мин. Скорыйларга рәхмәт инде, вакытында шылтыраттан хаттанга, хаттында көндүз дә килеп итәләр. Уларга зур рәхмәт. Ну, булай һиҙелә инде бит. Булай ел ошо яктан буһа килә. Бuna кисә бүген ел ошлай. Юк булай бүген. Ялгыны нык көчле булды. Әлеге көндә Сибайда экологик контроль лабораторияһы эшләй. Унда 3 белгес эколог һәм ямагатьчеләрдән торган комиссия калала 1 ай дәвамында тикшерүләр алып барасак. Ял көндәрендә ошо лаборатория Иске Сибай авылы биләмәһенең сакыруы буенча яңа бистәләргә килеп тикшерүләр үткәрде. Естер булды сынапта. Шуан Сибай калаһында активерләрне угыл бирәләр, маска бирәләр, бездә нишәп югыл дип дигән һорау куйдылар. Бездә мен больницаны һораган өчен юк, улар әйтә, безнең норма не превышает. Лабораторияның хезмәткәрләре менән ошо урам буенда йөрнек, Акмулла урамында булдык. Улар үлчәп караны, оның нормаһы 0,033 соты итеп аталар. 0,033 сотых нәмәки. Аның нормаһы 0,50. Үтәрне әйтү буенча шулай. Без ул нормага барып итмәгәнбез. Һуңгы елларда власть даирәләре менән бәйләнеш булдыру барлык проблемаларда асык хәл итү өчен инцидент проекты уңышлы эшләп килә. Ошо һорауҙарҙы урындагылар инцидентка ышанып тапшыра һәм власть структуралары уларҙы хәл итергә тырыша. Кешеләрҙең мөрәҗәгать итүе арҡаһында Иске Сибай ауылындағы экологик хәл дөйөм күҙәтеү аҫтына алынды. Гөлнур Ишбулатова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймак районы.